Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Бөтен галәмнәрне тәрбия кылып, иксез-чиксез ризыклары белән, нигъмәтләре белән тәрбияләп, ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһу Субханәһү вә Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмед, сәнәләребез, мактауларыбыз булса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешсә иде. Әссәламү алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү. Барыгызга да Аллаһның сәламе булсын, рәхмәте булсын һәм бәрәкәте булсын. Дәресләребезне инде дәвам итәбез. Бүген бик тә мөһим булган тема. Әлбәттә инде без ул теманы беләбез, җәмәгать, беләбез. Без аны ишеттек. Әлбәттә, ишетмәгән кешеләр дә бардыр. Тема ихласлык турында. Ләкин бүген мин сезгә рия гамәлләр турында сөйләмим, ә бәлки киресенчә, ничек иттереп Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен ихлас гамәл кылырга кирәк икәнлекне бер хәдис белән аңлатмакчы булам. Ул җәмәгать миңа да, сезгә дә, олыларга да, кечеләргә дә, барысына да кирәк. Чөнки җәмәгать әгәр дә Дөньядагы мин мөселман дип яши торган кешеләр гамәл кылган вакытларында ихласлы булмасалар, ихласлы булмасалар, ул гамәл кабул булмый. Безнең беребез дә гамәлләребезнең кабул булмавын теләмибез. Кабул булуын телибез. Аллаһ Тәгалә кабул итә торган гамәл иң сөекле гамәл. Иң яхшы гамәл. Хәтта әз генә булса да. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә берәр гамәлебезне кабул итсә, ул аның зурлыгына яки кечкенәлегенә карамый, ул бәндәсеннән риза булачак. Әгәр дә ул ихлассыз булса, ул бәндә ихлассыз булса, ягъни үзенең ризалыгы өчен эшләмәсә, Ул кушкан гамәлне, Аллаһ Тәгалә кушканны. Аллаһ Тәгалә аны кабул итми, кечкенә булса да, зур булса да. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма умиру илля лиябудуллаһа мухлисина лахуд-дин." Аллаһ субханаһу ва тәгалә ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, Мин аларга, ди, әмер итмәдем, иллә мәгәр, Аллаһы Тәгалә әмер итмәдем, ди, кушмадым бернәрсә дә, иллә мәгәр бер әйбер куштым, ди. Дөньяга җибәргән вакытта адәм балаларын гыйбадәт кылырга кушкан. Үзе кушканнарны үтәргә. Ләкин гыйбадәтне ихласлык белән кылыгыз, ди. Менә иллә мәгәр Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен генә. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен ташларга кирәк. Ташларга, берәр нинди харам эш булса, Аллаһ ризалыгы өчен ташларга. Әгәр кушкан булса, Аллаһ Тәгалә кушканны аның ризалыгы өчен генә эшләргә. Хәзрәт кушты, әтием кушты, бабам кушты дип түгел. Ул вакытта савап булмый анарга бернинди дә. Әгәр дә бер кеше Аллаһ ризалыгы өчен туктаса харамнан, Пәйгамбәребез әйтә, Аллаһ Тәгалә ул ташлаган, Аллаһ ризалыгы өчен ташласа, ди, ул бәндә, ди. Шушы әйберне, ярамаган әйберне. Аллаһ Тәгалә ул теләгән әйбергә караганда яхшырак әйбер белән аны алмаштырыр, дигән. Җәмәгать, менә бу ихласлык була. Аллаһ өчен генә ташлыйсың. Мәсәлән, әгәр дә бер кеше берәр начар эш эшләргә уйласа, мәсәлән, урларга каядыр керә һәм анда кергәннән соң күрә анда камералар барлыгын. Камера тора, бөтен почмакларда камералар куелган. Урламыйча чыга. Камера бит төшереп тора. Менә бу җәмәгать, бу кешегә нәрсә була? Бу кешегә савап булмый. Бу кеше чөнки камерадан куркып туктады шушы ярамаган эштән. Ә ул туктарга тиешле ничек? Аллаһтан куркып, Аллаһ Тәгаләнең газабыннан куркып. Ишеге бикле, тәрәзәсе бикле, беркем дә күрми. Төрле харам эшләр бар. Менә шушы ялгыз вакытыңда, үзең генә вакытта, үзең генә вакытта Аллаһыдан куркып, әгәр дә туктасаң харам эштән, менә бу җәмәгать ихласлык була. Шуңа күрә җәмәгать бер хәдис, ул бик озын хәдис, бик озын хәдис. Ләкин бу хәдис сахих хәдисләр җыентыгында, ул Бохари һәм Муслим хәдисләр җыентыгында килә. Бу хәдисне безгә мөхтәрәм җәмәгать Габдулла ибн Гомәр китерә. Кем ул Габдулла ибн Гомәр? Ул Гомәр ибн Хаттабның улы. Бу хәдисне китерә. Ул пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең болай дип әйткәнен ишеттем ди. Пәйгамбәребез бер кыйсса сөйли. Кыйсса, булган хәл, безнең вакытта булган хәл түгел, һәм ул вакытта булган хәл түгел, һәм ул элек вакытта булган хәлне сөйләгән. Игътибар белән тыңлап, шушы хәдистән яхшылап, тирән мәгънәсенә төшенеп, Дәресләр алсак иде, җәмәгать. Дәрес алсак иде. Вәгазьләнсәк иде, иманыбызны куәтләсәк иде. Сезгә хәтле ди яшәгән ди, безгә хәтле яшәгән кешеләр булган. Өч кеше бар иде ди. Өч кеше. Бер заманны алар чыгып киткәннәр. Үзләренең йомышлары белән ниндидер бер эш белән чыгып киткәннәр юлга. Я инде әйтергә кирәк, я утынга барырга, яки анда охотага киткәннәр инде чыгып. Ансы төгәл, ансы әйтелми, ансы мөһим дә түгел, нәрсә өчен чыгып киткәннәре. Алар юлда йөргән вакытларында кич җитә, караңгыга калалар һәм тотына инде яңгыр явырга һәм алар ышыкланырга урын эзлиләр. Алар күрәләр бер тау, тауның була куышы, пещера. Тауның куышына керәләр дә, шушында ышыкланып торалар инде. Кунарга да була инде исәпләре шушында. Һәм җәмәгать шушы вакытта нәрсә була? Фәдәхалуху фәнхәдәрәт сахратун минәл җәбәли фәсәддәт галәйһимул гар. Шул вакытта алар эчтә утырган вакытларында ди, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бик зур бер таш төшә тау башыннан Һәм нәкъ алар кергән тауның, тау куышының авызын томалап куя шушы зур таш. Алар бөтен көчләрен куялар ул ташны төртергә, ягъни тауның авызын ачарга, ләкин булдыра алмыйлар. Нәрсә хәзер? Нинди нәтиҗәгә киләләр? Эчтә караңгы, һава бетеп, үлмәбез дисәң, ачтан үләләр бит инде, ашарга ризык юк, тау куышы. Һәм алар үзара сөйләшә башлыйлар, ничек котылырга бу бәладән, диеп. Ничек котылырга бу бәладән? Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи вә сәлләм, алар сөйләшеп, шушындый нәтиҗәгә киләләр, әйдәгез дога кылыйк. Аллаһ Тәгаләдән сорыйк, дога кылыйк, безне Аллаһ Тәгалә үзе генә коткара ала һәм дога кылган вакытларында һәрберебез Аллаһ Тәгаләдән сораган вакытта үзенең нинди дә булса Аллаһ ризалыгы өчен генә ихласлык белән ихласлык белән кылган гамәлен искә төшерсен диеп шулай сөйләшәләр. Ягъни дога кылган вакытта, мәсәлән, инде, мәсәлән, без авыр хәлгә калдык ди. Авыр хәлгә калдык та, һәм шунда кулларыбызны күтәрәбез дә сорыйбыз: "Эй Раббым, мин фәлән вакытны, шундый вакытны, фәлән көнне шушындый гөнаһны эшләүдән туктаган идем, мәсәлән. Синең ризалыгың өчен генә. Яки каядыр барган вакытта ниндидер бер изге гамәл кылган идем, диеп әйтеп, менә шушы гамәлен искә алып, дога кылырга тиеш булалар инде алар. Һәм беренчесе башлый. Алар җәмәгать кычкырып дога кылмый. Алар бер-берләренә аны әйтмиләр. Һәрберсе үзләрен үзләре генә беләләр. Шушы нәрсә сораганнарын, нинди дога кылганнарын үзләре генә беләләр. Бер-берләренә әйтмиләр. Беренчесе башлый, дога кыла башлый. Әй Раббым, ди, дип әйтә берсе. Ә бу хәбәрне җәмәгать, аларның шушылай тау куышына эләккәннәрен һәм шушылай дога кылганнарын кем әйтә? Пәйгамбәребезгә, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә белгертә Җәбраил галәйһиссәлам аркылы, чөнки Аллаһ Тәгаләгә бернәрсә дә яшерен түгел. Беренче кеше дога кыла башлый. Әй Раббым, ди, минем, ди, карт әтием белән карт әнием бар иде, ди, ягъни бик карт булалар инде. Һәм минем, мин инде гарәпчәсен укып тормыйм, аның мәгънәсен генә сөйлим. Минем, ди, көндек, көндәлек гадәтем буенча, иң беренче терлекләрне саугач, ягъни сыерны сауганнан соң яки кәҗәләре булгандыр инде, төгәл әйтелми, терлекләрен сауганнан соң, ди, иң беренче гаиләмә, хатыныма, балаларыма биргәнчегә кадәр, иң беренче, ди, мин шушы сөтне Әтием белән әниемә бирә идем, ди. Иң беренче әтием белән әниемә бирү гадәте бар иде. Ләкин көннәрдән бер көнне ул тоткарлана, ниндидер бер эше була һәм сөтне алып, сөтне савып, савытка салып, килгенчегә хәтле әти-әниләре инде йоклап киткән булалар. Карт әтиләре, әтисе белән әнисе йоклап киткәннәр. Бу кеше әйтә, Мин моны, ди, балаларыма да, хатыныма да, ди, бирмәдем һәм сат, сатырга да чыгармадым. Менә бездә бит инде сөтне бит инде тапшыралар бит инде сөт җыючыларга. Ул вакытта да, ягъни, сату булган. Сатмадым да, гаиләмә дә бирмәдем, ди. Алар, ди, бүген, ди, шушының белән, ди, ач утырдылар, ди, йоклап киткәнгә күрә, әтисе белән әнисе, аяк, аларның аяк очларына утыра да, уянганнарын көтеп тора. Алар, җәмәгать, шунда ук уянмыйлар. Шунда ук уянмыйлар. Алар таң вакытында гына, иртәнге намаз вакытында гына уяналар һәм шушы вакытта гына ул аларга сөтне тапшыра. Алар, ди, сөтне эчтеләр, ди. Һәм инде, әлбәттә, рәхмәт әйттеләр. Шуннан соң гына, ди, балаларыма һәм хатыныма бирдем, ди. Икенче тагы бер риваятьтә, минем янымда, ди, балаларым, ди, йөри иде, сөт сорап, ягъни ашыйсылары килә, сөт сорап, янымда, ди, шың-шып йөриләр. Бирмәдем, ди җәмәгать. Бирергә була иде бит, җәмәгать, әгәр дә уйлап карасаң, балаларыңа да, хатыныңа да бирергә була иде, әниеңә дигән, әтиеңә дигән өлешне калдырасың да, ләкин бу Әти-әниеңне хөрмәт итүнең иң югары дәрәҗәсе дигән сүз. Әти-әниеңне хөрмәт итү аркасында ул кеше баласына, балаларына да, хатынына да сөтне бирмәгән. Әниләре, әтисе белән әнисе уянгынчыга хәтле көтеп торган. Бу, җәмәгать, бу гадәтен бозмаган. Бу гадәтенә хыянәт итмәгән. Әти-әни, бетте. Беренче урында әти-әни. Әй Раббым, дип әйтә шушы кеше хәзер. Әй Раббым, әгәр дә шушы гамәлемне, шушы эшемне синең ризалыгын, ризалыгың өчен генә эшләгән булсам, ди. Әле әйтми ул аны, синең ризалыгың өчен генә эшләдем диеп әйтми. Синең ризалыгың өчен генә эшләгән булсам, кабул иткән булсаң, ди, безне бу бәладән коткар, дип дога кыла. Һәм Пәйгамбәребез әйтә, салләллаһу галәйһи вә сәлләм, шул доганы кылу белән Аллаһ Тәгалә ташны әзрәк ача. Шыгырдап таш ачыла, әз генә таш ачыла. Ләкин чыгарлык түгел, әзрәк якты керә инде. Барыбер күңелгә барыбер җылы керә инде, җылы йөгерә. Ләкин әле кешеләр чыгарлык түгел. Җәмәгать таш үзеннән үзе селкенә алмый. Агач башыннан яфрак төшми. Бөтен ява торган кар бөртекләренә хәтле, ява торган яңгыр тамчыларына хәтле, агачтагы яфракларга хәтле, күпме яфрак ярырга тиеш, күпме төшәргә тиеш җиргә, коелырга, Күпме җимеш бирергә тиеш, бөтенесе дә язылган. Таш болай гына төшми, болай гына томалап куймый шушы тау куышының авызын. Һәм үзе генә, үзе генә ачыла алмый. Бөтенесе Аллаһ Тәгаләнең, җәмәгать, рөхсәте белән һәм тәкъдире белән. Ләкин таш ачыла, Аллаһ Тәгалә ачырга, ачылырга боера ташка. Бөтен нәрсә Аллаһ Тәгалә кулында. Икенче кеше дога кыла. Бусы җәмәгать болай дип әйтә. Эй Раббым ди, минем ди абзыемның ди, абзый ул дядя була. Кызы бар иде ди. Мин анарга гашыйк булдым ди. Һәм мин Хәдистә әйтелгәнчә әйтсәк, мин анарга инде зина кылырга, ди, тәкъдим ясадым, ди. Ләкин ул баш тартты, ди. Ягъни аның белән якынлашырга теләгән, ләкин ул баш тарткан. Аллаһтан куркучы, тәкъва булып. Аның бусы да җәмәгать, бу кеше дә мөселман, бу кеше дә Аллаһ Тәгаләгә иманы бар, Аллаһка ышанучы. Ләкин бер елны бик каты корылык булды, ди. Шушы корылык вакытында ачка үлүдән куркып, бу кыз кардәше, абзыйсының, абзыйсының кызы килә ризык сорарга. Булыш миңа берәр. Моның бу кеше инде хәлле була, бу кеше бай, бай кеше була бу. Безгә булыш дип әйтеп килә. Һәм шул вакытта бу кеше әйтә, дога кылган вакытында әйтә, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп әйтә. Мин ул ди кыз кардәшемә ди, 100 дә, хәдистә әйтелгәнчә, 120 динар акча бирдем, ди. 120 динар, ул алтын акча, җәмәгать. Алтын акча. Һәм минем теләгемә каршы килмәвемне, ди, сорадым, ди. Ягъни ул анарга теләгән инде, өйләнергә дә теләгән. Һәм инде аны үзенеке итмәкче булган, ләкин баш тарткан. Һәм бу юлы ачлыктан, шушындый каты, яман, бик начар тормыштан ул ризалаша, баштан ризалаша. Һәм шул вакытта Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи вә сәлләм, бу кеше әйтә, Мин ул кызга таба якын килә башлагач, ди, ул миңа әйтте, ди, Мин сиңа хәләл түгел. Мин сиңа каршы. Ягъни бу мәҗбүр булып ул риза була. Ләкин ул әйтә, Мин, мин сиңа хәләл түгел. Мин синең хатының түгел, мин риза түгел, ди. Ягъни, никахыбыз юк. Хәтта ризалашса да, бу, җәмәгать, харам, зина, чөнки Аллаһ Тәгалә тыйган. Кайбер кешеләр уйлаганча, җәмәгать, зина харам дигәннән соң, шушылай әйтәләр кайбер кешеләр. Нишләп ул харам булсын, безнең бит мәхәббәт, без, без бит икебез дә бу эшкә риза, Дип әйтәләр. Бу, җәмәгать, бу харам әйбер. Ризалыкка карамый, моның никах булырга тиешле, җәмәгать. Бу үзенең үзе риза булырга тиеш, аның әтисе бирергә тиеш, риза булып хатынныкка бирергә тиеш кызын, мәһәр булырга тиешле, шаһитлар булырга тиешле. Ләкин болай эшләнми. Шул вакытта, ди, ул әйтте, Аллаһтан курык, дип әйткән шушы. Ул туган тиешле бит инде. Аллаһтан курык. Җәмәгать гарәпчә иттакилләһ, иттакилләһ, Аллаһтан курык дигән сүз. Шул вакытта бу кеше Аллаһтан курык дигән сүзне ишеткәч, мин, ди, бу уемнан, ди, кире кайттым, ди. Анарга биргән теге 120 динар, 120 Ул бик зур акча, җәмәгать, бик зур акча. Акчаны да калдырдым һәм бу эшне дә эшләмәдем, ди. Эй, Раббым, ди, синең ризалыгың өчен шушы эштән баш тарткан булсам, ди, харам эштән баш тарткан булсам, безне бу бәладән коткар, диеп дога кылган. Шул вакытта Тау куышы ачыла. Әз генә тагын ачыла. Ләкин әле кеше сыярлык булмый, ләкин күбрәк ачыла. Карагыз, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә догаларыбызны кабул итә, догаларны кабул итә. Һәм безгә бу хәдистән файда. Дога кылган вакытларыбызда изге гамәлләребезне искә алырга ярый. Чөнки Аллаһ Тәгаләгә искә алабыз. Кешегә барып сөйләп өрмибез, мин шушыны эшләдем, моны эшләдем әле, белдеңме икән, дип әйтеп, кешегә мактанмыйбыз. Ике арада гына Аллаһ Тәгалә белән мөнәҗәт кылабыз. Ягъни мөнәҗәт дигән сүз яшереп сөйләшү дигән сүз. Аллаһ Тәгалә белән яшереп сөйләшү. Бу, димәк, дога аркасында һәм ихласлы, ихласлы гамәл кылу аркасында Аллаһ Тәгалә адәм баласын дөньядагы мәшәкатьләрдән дә, авырлыклардан да, төрле авыр ситуацияләрдән, проблемалардан котылырга ярдәм итә, әгәр дә ул бәндә ихласлы гамәл кылган булса. Яки харамны ташлаган булса, яки изгелекне эшләгән булса, Аллаһ ризалыгы өчен генә. Файда шул, җәмәгать, безне ихласлы булган, Аллаһ ризалыгы өчен генә эшләнә торган гамәлләребез дөньядагы мәшәкатьләрдән, авырлыклардан коткара икән. Дөньяда да, хәтта ахирәт көнендә инде, әлбәттә, ихласлы бәндә өчен иллә мәгәр Җәннәт кенә, ихласлы гамәл өчен җәннәт. Күрәсез, димәк, бу кеше яшь вакытында, көче ташып торган вакытта, беркем дә күрми, Аллаһ Тәгалә э, генә күреп тора бит инде. Күрәсез, Аллаһтан курык дигәч, ул шунда ук туктаган бу эштән. Бу эшне эшләмәгән. Хәзергесе вакытта, җәмәгать, әгәр дә берәрсеннән Аллаһ кушканча йөре, хиҗап белән йөре. Аллаһтан курык. Урамга чыккан вакытыңда яулыгыңны яп, изүләреңне томала. Мондый киемнәр белән йөрмә, кысан киемнәр кимә. Аллаһтан курык. Монарга Аллаһ Тәгалә ачулана дип әйтсәң, нәрсә дип әйтәләр җәмәгать, хәзергесе вакытта үзегез беләсез. Үзеңне бел диләр. Ә бу җәмәгать иң Зур гөнаһлы сүз. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм нәрсә дип әйтә бер хәдисендә? Иң яхшы сүз, иң яхшы зикер, Субханакаллаһумма ва бихамдик, Субханакаллаһумма ва бихамдика, ва табарака исмука ва та'ала җаддука ва ла илаһа гайрук, иң яхшы зикер намазны башлаганда. Иң бу Аллаһ Тәгалә өчен иң сөекле. Ә инде иң начар сүз, Аллаһ Тәгалә яратмаган сүз, берәр кеше икенче кешегә начарлыгын күреп, бу эшеңнән тукта, дип әйткән вакытта тегесенең үзеңне бел, дип әйтүе, ди. Шуңа күрә, җәмәгать, белергә тиешлебез, шушы әйбер турында, хәдис турында бөтенебез дә ихласлы булырга тиешлебез. Алладан курык дигәч, бу эшеңне ташла дигәч, шунда ук ташларга һәм шунда ук туктарга тиешләр, чөнки бу ихласлыкның билгесе. Әгәр дә юк, һаман дәвам итә икән бу эшендә, ул кешедә ихласлык дигән нәрсә юк, чөнки ул Туктарга мөмкин, фәкать берәрсе куркытса гына туктарга мөмкин. Мәсәлән, аракы эчүдән берәр табиб әйтсә, сиңа әгәр, кардәш, бер тагын әзрәк эчсәң, бавырың таркалып бетә дә, сиңа үлем яный, ычкыначаксың дип әйтсә, Шунардан куркып туктаса, монарга сәвап буламы? Юк, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә кушты дип туктарга тиешле ул адәм баласы. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә өченче кеше хакында. Өченче кеше дога кылырга тотына. Алар инде әлбәттә бөтенесе э, бер вакытта кылалар. Өченче кеше дога кыла болай. Эчтән генә, яшереп кенә дога кыла. Аллаһ Тәгалә белә аның да дога кылганын. Ул кылган доганы Аллаһ Тәгалә Җәбраил фәрештәгә әйтә, Җәбраил фәрештә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә белгертә. Ләкин кешеләрнең исемнәре юк. Әгәр Аллаһ Тәгалә бит әйтми, бу кешеләрне шулай ук яшерә, кемнәр икәнлеген белмибез. Өченче кеше болай дога кыла. Эй Раббым, мин эшчеләр ял, яллаган идем, ди. Эшчеләр, хезмәтчеләр яллаган идем. Аны хәзергесе вакытта шабашка дип әйтәләр инде. Эшчеләрне китер, э, китерәсең дә, алар сиңа нәрсә дә булса эшлиләр. Һәм мин аларның ди һәрберсенә ди эш хакларын бирдем ди. Эш хакларын бирдем. Ләкин бер эшче, бер эшче эш хакы бирә торган вакытта ди, каядыр югалды. Эш хакын ала алмады ди. Төрле сәбәпләр булгандыр инде, я тиз генә китәргә кирәк булгандыр. Кайберәүләр әйтәләр, бәлки бу работодатель белән бәлки сүзгә килгәндер, бәхәскә килгәндер дә, аннары соң бәхәсләшеп, ачуланып китеп баргандыр бәлки. Шулай булырга мөмкин. Мин ди анарга тиешле булган акчаны җый алып алдым да ди. Мәсәлән, әйтик, 5000 акча тиеш. Яки 10 мең акча тиеш. Әйтик, 10 мең дип әйтик. Шушы акчаны алдым да дигән, аны безнеңчә әйткән вакытта әйләнешкә җибәргән, оборот, бизнеска җибәргән. Мәсәлән, ул акчага сатып алган инде, әйтик, сарык сатып алган яки сарык бәрәннәре сатып алган һәм аннары соң бераздан, бер елдан ул үрчи, анда күп булып үрчегән болар, бик күп булып үрчегән. Һәм бу бер заманны бу хезмәтче килеп чыга яңадан, кайта һәм бу эш бирүчегә әйтә. Эй, Аллаһ бәндәсе, ди, миңа эш хакымны бир инде, дип әйтте, ди миңа, ди. Әдди иләйя әҗри. Факульту ләһу. Хәзер бит аның акчасы белән бит инде әйберләр алып, бик күп эш эшләгән, малы күбәйгән, сарыклар күбәйгән анда, тагын кош-кортлар күбәйгән. Мин анарга әйттем, ди, менә синең акчаң, менә болар барысы да синеке дип әйттем, ди. Шушы акчадан арткан, үрчегән әйберләргә төртеп күрсәттем, ди. Менә бу бала барысы да синеке, ал дип әйттем, ди. Шул вакытта теге кеше ышанмыйча әйткән, Йә Габдаллаһ, лә тәстәһзиу би, Әй Аллаһ бәндәсе, миннән көлмә инде, мине мыскыллама инде, дип әйтте, ди. Мин анарга, Юк, мин сине мыскылламыйм, дип әйттем, ди. Һәм мин анарга шушы җыелган, шушы аның зарплатасыннан җыелган акчаны, акчадан җыелган бөтен байлыкны, Үрчегән шушы малны биреп җибәрдем. Куып алып кайтып китте, ди. Бер нәрсә дә калдырмады, ди. Минем моның кирәк түгел, дип әйт, әйтмәде, ди. Алып китте барысын да, ди. Җәмәгать, әйтик, 10 мең тиешле булган. Ул бит әйтергә, ул бит әйтә ала иде, 10 меңне менә мин сиңа бирәм, менә синең эш хакың дип. Ләкин ул җәмәгать изгелектән, изгелектән булсын диеп, Шушы аның зарплатасыннан арткан әйберләрне артыгы белән биреп җибәргән шушы кешегә, шушы хезмәтчесенә. Эй Аллаһым, ди, әгәр дә мин шушы эшне Синең ризалыгың өчен генә эшләгән булсам, ди, шушы изгелекне, безне бу бәладән коткар, шушы тау куышыннан безне чыгар, дип әйтеп, дога кылган өченчесе. Шуннан соң Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, шушы дога кылганнан соң таш шыгырдап бөтенләй күчә һәм тау куышы ачыла һәм шушыннан шатланып чыгып китәләр һәм инде өйләренә кайтып китәләр. Бу хәдис, җәмәгать, Сахих Бухарида һәм Муслимдә килә. Сахих Бухари һәм Муслим китабы ул Коръәннән соң икенче урында тора. Икенче урында баскычта тора. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең хәдисләренең иң дөресләре шушы җыентыкларда килә. Коръән беренче чиратта һәм Пәйгамбәребезнең хәдисләре аннары килә. Ә бу хәдисләр иң дөрес хәдисләр. Шуңа күрә, җәмәгать, без бу хәдисләрдән нинди дәресләр алабыз? Нинди дәресләр алабыз? Беренчедән, әти-әниеңә изгелек итү ул Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылудан соң беренче урында тора. Әти-әнигә изгелек итү. Аллаһ Тәгалә әйтә, картайган көннәрең, көннәрендә ди, картайган картайган көннәрендә аларга рәхмәт канатыңны җәй, аларга яхшы, изге сүзләр әйт, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Картайган көннәрендә алар сине яшь вакытларында караган сыман, ди. Шуңа күрә аларга без изгелек итәргә, чөнки Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алырга теләгән балалар әти-әниләренең ризалыкларын алырга тиешләр. Әгәр дә ул әти-әниләр инде Аллаһ кушканнарга каршы килми торган булсалар, ул кушканнарны үтәмисең, ләкин аларга изгелекне эшлисең, аларга яхшы матур сүзләрне әйтәсең, аларга начарлыклар эшләмисең, тупас сүзләр әйтмисең, хәтта уф дип тә әйтергә ярамый, дип әйтә Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә, Вә лә тәкул ләһүмә уффин, уф, туйдым, дип әйтмә, ди. Икенчедән, җәмәгать, гөнаһтан сакланырга кирәк икәнлекне аңладык. Гөнаһлардан Аллаһ ризалыгы өчен саклансаң, димәк, сиңа Аллаһ Тәгалә авырлыктан котылырга бервакытны юл күрсәтәчәк. Аннары соң кешеләргә изгелекле булу, из кешеләргә булышу артыгы белән эш хакын кайтарган, артыгы белән, ул аны, дөресен генә әйткәндә, ул аны үзе эшләгән бит инде, үзе үрчеткән. Ул җәмәгать артыгы белән кайтарган. Ә бүгенгесе көндә җәмәгать кайбер эш эшләтүчеләр ничек кенә булса да хезмәт хакын эшчеләргә түләмәү ягын карыйлар. Ничек кенә булса да котылырга. Ничек кенә булса котылырга. Җавап бирергә кирәк, бу кирәк булачак Аллаһ Тәгалә каршысында, җәмәгать. Дога кылу ул мөэминнең коралы икәнлеген аңлыйбыз. Дога кылырга кирәк, җәмәгать. Дога безне беркем дә бәладән Аллаһтан башка коткара алмый һәм дога кылган вакытта инде, әлбәттә, изге гамәлләребезне искә төшереп, Аллаһы Тәгаләгә мөрәҗәгать итү шулай ук дөрес булып санала шушы хәдискә нигезләнгән очракта. Менә бу, җәмәгать, бу безнең өчен бик зур дәрес булып тора. Дөньяда менә шушы тәнебездә җаныбыз бар вакытта гамәлләребезне ихласлык белән Аллаһның ризалыгы өчен генә кылып яшәүләрне Раббыбыз Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә һәрбарчаларыбызга да насыйп кылса иде. Бүгенгә шул. Әссәламү алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү. Субханакаллаһумма вә бихамдик, әшһәдү ән ла илаһә илля әнт, нәстәгъфирука вә нәтүбү иләйк.